Сәләт минем өчен иҗат. Ул минем иҗатлы гаиләм. Мондагы бар кешеләр, мондагы төзелгән биналар минем өчен барысы да ниндидер шундый иҗатлы атмосфераны тудыра. Сәләт позволяет как раз таки вдохновиться. Здесь ребята, они каждую секунду находятся в музыке, в песнях, в танцах. Поэтому можем сказать, что Сәләт наполняет и вдохновляет. Балалар теләп киләләр, кая килгәннәрен беләләр. Алар монда ашкыналар, монда эләгергә тырышалар. Монда гомәкән һәрбер бала, алар бердәм, аларның теләкләре, аларның омтылышлары, аларның максатлары бер. Әйе, иҗат Беләр форумның мәдәни программасы бик кызыклы. Без таныштык, кайвакыт без импровизациягә чумдык, остазларның иҗади лабораториясын карадык, без катнашучыларның нәтиҗәсен күрдек. Һәм инде шулай күп кенә чакырылган артистлар, җырчылар, перформанслар һәрбер көн үзенчәлекле булды. Сәләт для меня – это философия, которая закладывает правильное отношение к жизни, одухотворенное, что вот ты можешь что-то создавать, что ты можешь творить.